Hayırlı kün muhterem televizyon karşılar. Şirattагы жымга ертесінде sizin bilen эфирде кабат мен Миңназым Сәфәров булырмын. Халык зур ул, көчле ул, дәртле ул, моңлы ул, әдип ул, шагыйрь ул дигән Тукайыбыз мең кабат хаклы. Шундый халык яраткан, үз иткән затларыбыз да аз түгел шөкер. Без бүген студияга халкыбызның үзе кебек ихлас, көләч һәм моңлы җырчыны чакырдык. Вадим Борис улы Захаров 1986 елның 24 июнендә Кукмара районының Чилавод авылында туган. Бала чагыннан җырчы булырга кыялланган. Казан музыка училищесына укырга кергән. Аннары Казан дәүләт мәдәният институтының Венера Ганиева классында белем алган. Башта Зөһрә Шәрифуллинаның концерт бригадасында чыгыш ясый. Зур сәхнәгә продюсер Рифак Шихапов ярдәмендә аяк баса. Аның көттөрмәсә иде әнкәйләрне, урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып җырларын татар тамашачысы аеруча җылы кабул итте. Вадим Захаров Татарстанның ат казанган артисты. Хатыны Лариса белән 2 кыз үстерәләр. Hayırlı kün Вадим. Hayırlı günler, исәннәрмесез? Кичләрен эшләп, көндезләрен җыкларга яраткан артист кавымын иртәнге эфирдә күрү бик куанычлы, һәм шуңа күрә анысы өчен аерым рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Сорауларга килсәк, шуннан да безнең татарда җырлый белмәгән һәм шигырь язмаган кеше бик сирәктер ул. Шуңа күрә bu iki сәләтне һөнәр итеп сайлаган кешегә гадәттә гаҗәпләнүрәк карыйлар. Шуннан теге, моннан башка нәрсә белән шөгыльләнәсең дип сорыйлар инде. Шуңа күрә әтиәнең менә синең җырчы булам дип адарынганыңа ничек карадылар авылда? Бик җиңел карадылар дип әйтәсем килә. Минем кичкенәдән булган хыял, теге кичкенәдән мине җыр белән тәрбияләделәр. Теге күрше балалары мен геләйтер яратам инде. Кинолар, видео кассета чыккан заманнар иде без кичкенә вакытта. Алар кинолар караса, мен гел концерт карыйдыр, мен видео кассетлар, концертлар алып кайталар. Мен шуңда тәрбияләндем. Сәхнәгә бүген татар сәхнәсенә бүген чыкмаган кеше юктыр инде, уймы? Чөнки шундый заман килеп җитте, теләсә кемнән җырчы ясыйбыз дип шандыралар име, техник чаралар белән. Шулай. Шуңадыр да инде күбесе артистларыбызның күбесен халык бик яшьләр арасында бирәк танып та бетерми, җырларын да истә калдыра алмый. Менә сезнең җырлар халыкның күңеленә кирип калды. Әле теге озак әйләндермәсәк тә, бу бит әле кай вакытта теге озак әйләндергәннән соң халыкның күңеленә кертәбез инде без ниләрне, телевизордан, радиодан әйләндергәс. Ләкин ул сезнең менә бу урамнар буйлатып, гармуннар уйлатып, һәм көттермәсә идән кәйләрне дигән җыргы sizin ул хитларга әйләнде, үзеннән үзе. Моның сәбәбе нәрсә дип уйлыйсыз? Мен азамат мен тургысыңла Әлбәттә тавыштандыр инде, чөнки моңарча әйтеп килделәр безнең җырның аны уңышы җыр башкаручыдан, киен язучысыннан һәм сүзләрен язучысыннан, димме? Әлбәттә инде, янсы да бар. Теге тәңгә менә мактану булыр. Мен теге менә мин шулай җырлыйм, булай җырлыйм дип, мен бер вакытта теге бурын күтәреп масаеп йөргәндә булмады. Алай дип йөргән җыймыйм да. Ничектер халык үз итте, халыкка кирип китте. Ул инде гәрчә теге көннәр буе радио, телевизордан бик әйләндермәсәләр дә, ну шулай да халык мин рәхмәтле тамашачыларга теге үз иткәндән үзеңнән кичереп ничектер халыкка бирә белү бу бит әле зурай бирәнсе дагы теге Бушай булган икән инде мин теге шаткына. Ошында сихри бар дип әйтәләр. Сезнең тавышта бер күпләр әйтәләр, менә ул күңелгә ята торган, халыкның күңеленә сарымай булып ята торган тавыш дип әйтәләр, име? Монысын да күрәсең яшер булмый торгандыр инде аның. Бәлки шулайдыр инде. Менә сүзләренә килгәндә сез аерым кешеләрнең җырларын аласызмы? Сезнең өчен аерым җырлар язучылар бармы? Менә анысыннан да тора бит әле. Бу эшнең берсе булды дип әйтик. Сез башкаручысы уңышлы булдыгыз. Тагын сүзләрен һәм музыканы язучыларга килсәк. Дөресен әйткәндә күндә җыр тәкъдим итеп торалар. Аны бөтенесенә җырлап бетереп булмый, күбесе үп кәлиләр, теге авторларның да ничәп менә шулай сойланып кына җырлыйсыз дип инде, аның дөресен әйтергә кирәк, ул бүгенгесе көндә теге әле бу икенче яктан карасам бик тә чыгымлы бер, шуңа күрә ул бик тә чыгымлы бер, аны дөрес аңларга кирәк. Һәм дә үзеңнең күңелеңә ятмаган җырны мен җырлап буладыр дип әйтә алмыйм. Теге кемгәдер ярар өчен, кемгәдер ярарга тырышмыйм, менә бу җырны шатсыннар әле дип мин бер вакытта җырлаган булмады. Ничектер башта үземә ышарга тиеш теге сүзләре дә
Sözlerini okuyup karayım da yine narısın. Koy bir vakitte, көп vakitte yine kompozitör özü ezer jırını takdim etmene. Sözleri ki yazılgan, şulay ettirip işlegen jırlar көп indi. Özümden başta kişirip karayım. Özüme aşılsa, meneceklerim aşıla kilip çığa, tamaşaşığa da şirinecektir. Anlatıge, ben şulay işlere gerek, bulay işlere gerek deyip, kine gidip işlerine tırgana ever tügüldür diyeyim yani. Bütün kişi şu işleri, olayına işler bulsa. Kişinin oңuшы турында сөйлегенде сенің оқытушыларың кім деп сұрайлар. Біз әлбетте мында менә бу sizin турыда мәгълүмат бергәндә әйттек инде кемнәрдә булганыгыз. Менә шулай да кемнәрдән өйрәндегез һәм кемнәрне алга сөрдегез җыр сәнгатендә? Минем оқытушылар бик күп булды ул. Мин азабы. Мәктәп яшеннән килгәндә инде алар да бит инде беренче адымнарны сәхнәгә ясаткан ул безнең күрше авылда безнең тәнкәләр дигән ансамбль бар инде без мәктәптән укыганда алардан тәрбияләде дип әйтәм мин теге сәнгать кенигә җырга. Инде студент шәһәргә килгәч бит инде башта бит авыл сәхнәсенә чыгып җырлыйсы килә. Аннары район күләмендә таныласы килә. Аннарысын инде студент вакытларга шушы Казан карап йөрибез бит инде концерт залларына. Шушы залларга чыгып, мәйтәм халык алдына чыгып җырласаң дип шулай. Ну әкрен хыяллар тормышка ашып килә. Бик тиз ашмаса да, бәлки шулай булырга тиештер дә инде дип әйтәм инде. Теге тиз билгән әйбер бит инде ул. Тәмидә кадердә булмасы, шулай әкренгә җырланып килә. Минем укытучым Венера Ганиева инде Мәдәният һәм сәнгать институтында мин белем алдым. Минем теге шул вокал дәресләрендә өйрәтүче Венера Ганиева була инде, Венера хатыны. Сәхнә серләренә килгәндә, шушы тамашачылар белән ничек сәхнәдә сөйләргә, теге тамашачылар белән аралашырга килгәндә, мин аны гел әйтәм, ул да булса Зөһрә Пашарифовна. Ул мине халыкчылык менә шуннан килгәнме? Ул мин аның белән 3 ел эшләдек, Зөһрә апа белән. Ул эшләгән дәврдә мин 30 еллык багаж алдым дип әйтәм. Жырлар сойларга да әле бит ул җырны сойлый да белергә кирәк. Теге репертуарны сойлый белергә кирәк. Ул теләсәң дигән җырламауда менә шул Зөһрә апаның да тәрбиясе бик зур булды. Аңа мин ул кешегә мин гомумән рәхмәтле кеше. Сәхнәгә чыгучылар күп дип әйттек бит инде, әйме? Аларның да максатлары да төрле максат бит инде кешенең, төрле максат белән чыгалар, әйме? Кемдер тиз генә танылырмы да шуннан соң тормыштагы үземчә генә яшәргә рәхәт булыр, рәхәт яшәрмен дип. Кемдер тиз генә танылырмын да, акча эшләрмен дә, тагын рәхәт яшәрмен дип, әйме? Кемдер менә мин җырдан башка яши алмыйм, менә мин шул җыр белән генә яшим дип. Кемдер хобби иттереп тә китәдер инде. Кемдер хобби итеп тә. Менә син шуларның кайсысына керәсең? Минем ул бөтенесенә дә керәм мин. Чөнки берсенә икесенә Юк, аерып булмый. Теге ул минем кәсептә, ул минем яшәү рәвешемдә. Теге кай вакыт сорыйлар инде, Вадим менә кайсы беренче урында, гаиләме, сәхнәме, иҗатмы дип инде. Аны аерып әйтергә ярамый. Теге менә аерырга ярамый беренчектә, ул икесе ике төрле бер. Гаилә инде ул гаилә, сәхнә ул иҗат. Анда бер кирәк кеше тиз генә чыгып китәдер дип уйламыйм мин. Менә мисал итеп кенә бер әйберне китерәм. Театр бар, театр артистлары бар. Шулай бит инде. Бүгенге Камал, Тинчун театр артистлары, шактый гына өлкән артистлар да бар бит инде. Алар бит менә теге мин булды, теге итукта пенсиягә чыгыйм да, өйдә утырыйм дигән кеше юк бит. Ул андан китә алмый. Ул үзе бер дөнья, икенче төрле дөнья. Аннан шунда син инде үзеңнең теге яшәү рәвешең дип әйтәмсең дип алгансың икән инде кабул итеп шуның буенча баргансың икән шулай барырга язсын дип мин сәхнәдән башка бүтән үземне өлкәдә ныклап торып теге аякта басып торырмын дип әйтә алмыйм. Сәхнә әлбәттә без күргән сәхнә бик матур, җыры моңы матур, төрле улыйм, ләкин сәхнәдән мең бит әле сәхнә арты тормышы бар, сәхнә арты тормышы бар. Без күрмәгән айсбергның ас килеше бар име. Менә артистның шабуыннан тартатан, артистны иҗаттан читләштерә торган иң зур сәбәпләрнең берсе нәрсә дип саныйсыз менә бу эстрадада? Уйлаганыгыз бармы? Чөнки иҗат кешесе ул аңлашыла, чыкты, җырлады, шул килеше яшиме, ләкин итәктән тартатан сәбәпләре бар. Менә мине тапшыру башында да әйтеп киттем бит инде, чыгымнар күп чыгымнар таләп итә. Сатып алудан башланаймы? Иҗат җимешен. Бүтән әйбер акчага корылган бит инде. Шундый заман китте, ничектер
Қайда барсаң да, радиоға барсаң да, телевидениеға барсаң да, өзіңді танытам деген дейсәң, бик көп шығым түгелге туры келе. Бәлки менә көп кеше миңа без инде хәзер әзме күпме барыбер мин азамат бик кайгыштандык бит инде теге без инде барыбер аякта басып торабыз дип әйтәм инде мин бар бит әле яшьләр менә күпме мин җырчы буласым килә минем дип югары уку шушы юл буенча югары уку йортларына кергән яшьләр кергән теләкләре булган күпме яшьләр бар. Бик авыр хезмәт, әлбәттә, бик авыр, теге җиңел генә ул кичектән карап утырганда кызык инде ул теге менә чаглар да җырлыйлар да, ул җырга, ул иҗатка, ул концерт программаларына күпме көч, күпме хезмәт түккәне ул бер артист үзе генә белә, шуңа күрә сәхнә артын белми инде ул шуңа теге җиңел генә карап утыручы тамашачы шуңа күрә. Нәрсә әйтим, я андый вакыт минем менә булды җитте, мин бүтән эшләмим бу сәхнәдә дигән минем булмады. Ну авырлыклар әлбәттә була, ул булып тора. Ансыз кызык та булмаса ул теге проблеманы аның теге минем яни мәрхәмәт әйтәдер инде. Зурысы килмәсен теге, җиңеп булмый торганы килмәсен дип әйтәдер. Шуңа күрә мин дә шулайдыр дим. Зөһрә апа әйтәдер, Вадим эшлә, җырла, акчаң була үзе башта эшлә, исем яса, аннары исемең үзең эшләр диядер. Менә рәхмәт сез дәштегез ул бит. Бөтенләй бер акчага корылмаган әлбәттә. Мин теге талант дигән нәрсә бар. Кешене күрә беләләр, кешенең талантын күрә белгән кешеләр бар. Дөрес юл күрсәткән вакытында кешегә бит күп тә кирәк түгел. Бер җылы сүз җитә дип язган бит аңа менә кай вакыт ул теге авыр булганда да күңелен күтәреп бер сүз, бер җылы сүз җитәкчегә шуңа күрә рәхмәт. Мен шулай булса алга таба да сәхнә дип әйткәч, менә озакламый сезнең пирамида мәдәният күңелләшү комплексында концертларыгыз башланачак име. Тамашачыны нәрсә белән сөендерергә җыенасыз һәм кемнәрне кунакка чакырдыгыз? Кемнәр? Шундан да бу инде минем февраль айында буласы концерты без аны билгеле сәбәпләр аркасында күчерергә мәҗбүр булдык. Шушы 23-24 сентябрь көннәрендә була инде ул. Быелгы программаны без бик зурлап алындык. Ничектер менә бүтән елны мин теге ничектер салкынрак карадым дип әйтә алмыйм инде. Мин теге әзерләнеп нәрсә сөйләү нәрсә җиткерергә теләгәнне барыбер да әзерләнеп чыгасың инде сәхнәгә. Быел бүтәнне икенче төрле иттереп җегетләр кызлар белән зурдан кубып киңәшләшеп матур гына бер программа эшләдек. Анда инде мин үзем концертны үзем алып бара торган, үзем җырлый торган булам. Шулай да теге мин бер чыгыш белән икенче чыгыш арасында инде үземнең иҗатташ дуслар үзебезнең белән җырлап матур гына җырлап килә Таня Ефремова, безнең керәшен кызы. Ул чыгыш ясаячак. Алина Давыдова, шулай бик тә талантлы. Ул чыгыш Альбина Абрамова дигән безнең кызыбыз бар. Ул инде аның иҗаты уку вакытлары теге югары уку йортларына кергән вакытлардан бери ул безнең төркемдә алар чыгыш ясыйлар. Әтисе белән мөмкинлекләре шикле кыз бала ул, күзе күрми. Ул һәр елны минем үземнең бер концерттан төшереп калдырган юк. Ул кыз була. Бәрмәнчек ансамбле безнең минем быел күрсәтәсе килде. Bütün җырларны да түгел инде менә бер вакыт дип сөйләшәбез бит инде бер чыгыш. Дәүр үзебезнең керәшеннәрнең Бәрмәнчек ансамбле чыгыш ясый һәм шуларга кушылып мин инде үзебезнең менә безнең дә шушындый җырлар гореф гадәтләр ниләр бар бит әле дип менә тамашачыга тагын да зурлап күрсәтә торган бер блок ясадык концертка. Тапшыруыбыз азагына якынлашып килә. Маршрут профессорларына күчәбез. Иратлардагы сез югары бәя итгән сыйфатлар. Ул мин яратам инде әйтергә бер сүз урысчада фальш булмасын дип менә. Шул кеше булсын, әйме? Сүзендә тора торган кеше мин хөрмәт итәм. Мин үзем дә шундый. Мине шулай тәрбияләделәр. Шуннан да менә әйткәнсең икән, син үти алмыйсың икән жандырман. Яраткан шөгылең. Яраткан шөгыл мин яратам. Минем идә дә бар инде аквариум балыкларын менә шуның белән мәш килеп шуларны шул ашатып шуларны аларны матурлап теге бер пешәннәрен bundan алып икенче җиргә урнаштырып шуларны андый дөнья бар инде яраткан үземнең күңелгә менә күңел ләззәтли
Мен шулай Ихлас кешегә хас буларак сыйфатлар, димме? Шулай айтам. Яраткан ризыгың айрым бармы? Безнең айырып әйтә торган бик андый ризык юк. Безнең күршедә Лизат тәди биртәбез инде. Ул әйткәне бер истә, мин ризыкны талымлап тормыйм дип, талымлап тормыйм. Шуңа күрә Уганна рәхмәт. Тормышта иң сөймәгән нәрсәң? Ясалмалык. Икейизлек, ясалмалык име? Ясалма булып тик кыланып булмады инде. Шуңа күрә Мен шулай булсын, алга таба да шулай иттереп, үзегез булып калыгыз, елмайып яшәгез, кешеләрне дә сөендерегез үзегезнең матур җырларыгыз белән. Рәхмәт. Бу тормышта берәүнең дә күңеле буш түгел. Ләкин ничек кенә булса да, бүгенге кунагыбыз Татарстанның атказанган артисты Вадим Сахаров кебек җырлап, булганына шөкрана кылып, елмайып көлеп яшәгән насыйп булса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Хәзер Вадимның сез яраткан урамнар буйлатып, гармоннар уйнатып җырын тәкъдим итәбез. Исәнлектә күрешик. Керәсе килми нинди күңелле, өздереп уйный гармоннарыбыз, гөрли урамнар бәйрәм шикелле. Булды бар иде андый вакытлар, сагындырып калды шул ерак. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармоннар уйнатып. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармоннар уйнатып. Киң урамнарда тар иде безгә, тик ятуларны белмәдек бердә. Узган чагында гармоннар белән, кызлар күзләрен алмады бездән. Булды бар иде андый вакытлар, сагындырып калды шул ерак. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармоннар уйнатып. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармоннар уйнатып. Төшләргә керә капка төпләре, кышын тын яуган кар бөртекләре. Куркытмадылар хәтта салкыннар, кулдан төшмәде бер дә гармоннар. Булды бар иде андый вакытлар, сагындырып калды шул ерак. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармоннар уйнатып. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармоннар уйнатып. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармоннар уйнатып. Урамнар буйлатып, гармоннар уйнатып.